Сер түгел, зур кылычлап уза торган Сабантуйның матур мезгилләрен кыска гына вакыт аралыгында камера аша күрсәтү һич кенә дә мөмкин түгел. Ләкин башка мөмкинлек юк. Шуңа күрә өлкәнең татар мәдәният үзәге аны виртуаль форматта уздыру җаен тапкан. Виртуаль Сабантуйның үзенең яхшы яклары бардыр дип беләм мин бәлки. Офлайн Сабантуйның үзенең яхшы яклары бар. Офлайн Сабантуйда бер-береңә күрешәсең, күрәсең, кул биреп күрешәсең, кочакланашасың. Сабантуйның үз исе, үз рухы бар. Виртуальный Сабантуйның тоже яхшы яклары бар. Ник дисәгез, аны безнең өлкә тамашачысына түгел, күрше регионнарга түгел, бөтен җир шары халкы безнең белән бергә булып, безнең дулкында күрә алачак. Карый алачак, безнең өчен шатлана алачак. Быел татарларның Сабантуйы гына түгел, Сембер ягында гомер итүче чуашларның Акатуйы, Мордваларның Шумбраты шул ук форматта үтте. Һәр милләтнең дә үз бәйрәмен оештыру өчен өлкә һәм шәһәр бюджетларыннан 500 мең сум акча бүлеп бирелгән. Правительство Ульяновской области ежегодно в рамках программы «Гражданское общество» выделяет деньги на проведение национальных праздников. Вот сегодня, несмотря на такие сложные условия, у нас были проведены праздники, чувашский праздник от Акатуя до Чуклеме, мордовский праздник Шумбрат и, конечно же, огромный, один из самых любимых праздников, праздник Сабантуй. И назывался он, поскольку осень сейчас, от Сабантуя до Сембеле. Ульян Сабантуйына катнашу өчен күршеләре Татарстанның Буа районыннан да байтак үзешчән сәнгать сталары килгән. Тамашачы булмагач авыррак. Әйе, безгә алкышлар кирәк. Кеше күңелен күрмичә, алкышларын күрмичә, ишетмичә ул булмый. Яшьлегенә калмас, сайрар кышлар кебек, кирәйләнеп кайтмас. Көрәш мәйданында бергә җыелып куллар биреп күрешергә, көрәшчеләр өчен җан атарга насыйп булмады. Шулайда өлкәнең танылган көрәшчеләрен бер мәйданга җыеп, тагын бер кат аларның көчен сынап карап, 2020 елның абсолют батырын ачыкларга мөмкинлек булды. Элекке елларда көрәш уза торган мәйданга өлкә район авылларыннан дистәләгән көрәшче җыелды. Танылган көрәшчеләр белән бергә яшүсмер малайларның да байтак булуы аеруча сөенечле. Бәйгене карарга якын тирәдә яшәүче аксакаллы бабайлар да килгән. Шул кадәр балачаклар искәчеп карап утырдым, булай зактан караган юк инде, шул кадәр әйбәт булды, шул кадәр кызык. Бүтән балачагым исемә төште шулай. Без дә шулай бала вакытта көрәшеп үстек. 3 сәгатькә якын барган татар көрәшенең быелгы баш батыры булып Димитровград шәһәреннән 100 килограмм авырлыктагы Денис Ситнеров танылды. Дуслары аның җилкәсенә Сабантуйның төп бүләге тәкәне салдылар. Сабантуйдан Сембелегә бәйрәмен әзерләүдә ак калфак кызлары да читтә калмаган. Алар кыз балаларны җыеп, кул яулык, сөлге чигү серләр белән таныштырдылар. Безнең ак калфак кызлары елның елында Сабантуй бәйрәмендә катнаша. Үзе безнең мәйданчыгыбыз бар. Кызганычка каршы быел карантин вакыты эшли алмадык, килә алмадык. Но шулай да менә бу безнең виртуаль Сабантуй, Сабантуйдан Сембелегә кадәр дигән чарабызга без мастер-класслар күрсәттек. Сембеле ул бакча кырлардан уңы җыеп алынгач уздырыла торган бәйрәм булганлыктан, бу программада көзге яшелчәләрдән әзерләнә торган татар халык ашларын пешерү, кышка кыяр, помидор тозлау серләре белән дә танышырга мөмкин булачак. 300-дән артык кеше катнашкан 2 сәгатьлек гадәти булмаган әлеге мәгълүмати музыкаль программаны бөтен дөнья татар конгресс сайтына кереп, һәр теләгән кеше дә карый алачак.